Qozonda bu kişiге хәйкәл қойылған Истанбул паркының башында Qozon суға қарап отыра ул. Островский урамында қойшандыр ол яшәгән йортта сакланган. Бездә аны азрак белсәләр дә, Төркиядә яхшы хәтерлиләр. Россиядә 34, Франциядә 11, Төркиядә 32 ел яши. Сорбонна университетын тәмамлый, Россия империясе Дәүләт Думасында һәм Төркия парламентында депутат булырга да җитешә. Шок катырга өлгердегезме? Бу яңа төрек телен ясаучы миллионер кияүе һәм татар масоны Садри Максуди. Сәлам, мин Илгиз һәм бу Иделнең Караль проекты. Нык итеп мактадык үзен. Хәзер биографиясе белән танышыйк. Иң мөһим фактлар шул. Ташлы дигән авылда туа, Казанда Күлбуй мәдрәсәсендә, Кырымда Бакча сарайда Гаспринский мәдрәсәсендә укып чыга. Бу гына аңа җитми кала һәм 1901 елда ул Парижга китә. Франция башкаласында Сорбонна университетының хукук факультетында укып чыга. Ачлы-туклы яшәсә дә, яхшы диплом ала, әкренләп француз газеталарына мәкаләләр дә языштыра башлый. Аннан Казанга кайта, сәясәт белән шөгыльләнә, политикка әйләнә. 1907 елда Дәүләт Думасына депутат булып сайлана. Соңрак адвокат булып эшли, Казанда матур йорт сатып ала. Россия империясе таралгач, Садри Максуди татарларның милли идарәсен җитәкли. Ул татарларның беренче премьер-министры яки президенты дип әйтерлек кеше. Милли идарә бетерелгәч, ул Финляндиягә китә. Аннан Франциягә бара һәм үзе белем алган университетта укыта. Соңыннан инде Төркиягә күчеп китә һәм шунда яши. Биография тамам. Хәзер кызыклы фактларга күчәбез. Садреттин кебек егеткә тиң булырдай кызны табу җиңел булмагандыр. Депутат, журналист, юрист, мондый портфолиосы булган татар егетләре бүген дә затлы кияүләр. Шулай бит? Безнең геройга гаилә бәхетен тату насыйп була. 1910 елның башында Максудиның дусты һәм остазы Муса Бигиев Садрины Камилә Рәмиева белән таныштыра. Камилә иң билгеле татар байларының берсе, алтын приискалары хуҗасы һәм миллионер Шакир Рәмиевнең кызы. Сез Шакирның энесе Закирны яхшы беләсез. Ул дөньяга Дәрдемәнд исемле шагыйрь буларак билгеле. Шушы бик зыялы гаиләдә туып үскән Камилә белән Садри 1910 елның ноябрендә Оренбургта гөрләтеп туй үткәрә. Соңрак Максудиләр гаиләсендә Адилә һәм Наилә исемле ике кыз бала туа. Садриның оныклары да, балалары да зыялы галим кешеләр. Аларның һәрберсе турында озаклап сөйләргә мөмкин булыр иде. Мәсәлән, Садриның кызы Адилә Айда, Төркиядәге беренче дипломат хатын-кыз. Ул Голландиядә, Испания һәм Италиядә Төркиянең илчесе булып эшләгән кеше. Аның үзе турында гына тулы бер сериал төшерергә мөмкин. 31 яшьлек чагында, ягъни 1909 елда Садри Максуди Англиягә кунакка бара һәм Букингем сараенда Англия короле 7 Эдуард белән очраша. Булайрак була ул хәл. Британия империясендә Россия белән дуслыкны ныгытырга теләүче сәясәтчеләр күп була. Хәтта король үзе дә Россиягә сәяхәт итә, дуслык килешүләре төзи. Ә инде Дәүләт Думасы барлыкка килгәч, һичшиксез аның депутатларын Лондонга чакырырга карар кылалар. Шулай итеп, король белән очрашуда рус депутатлары гына түгел, татар кешесе Садреттин дә чыгыш ясый. Башта ул инглизчә берничә җөмлә әйтә, аннары үзенә сөйләшер өчен җиңелрәк булган француз теленә күчә. Шулай итеп, 1909 елда ук татар авылында туган, Казанның татар бистәсендә укыган һәм яшәгән Садри Максуди ул вакытта иң зур империяның башкаласында корольнең үзе белән очрашып, аңа татарлар турында сөйләгән. Бу сүзләр өчен мине орышсалар орышсыннар, әмма Садри Максуди чыннан да масоннар арасында булган дип әйтергә нигез бар. Әмма заговор теорияләре турында уйларга ашыкмагыз. Хәзер барсын да аңлатам. 1906 елда Россиядә масоннар хәрәкәтен тергезергә булганнар. Бәлки беләсездер, масоннар хәрәкәте ирек, бердәмлек, туганлык һәм тигезлек принциплары нигезендә
планетада комил бер җәмгыять төзергә омтыла. Ниятләре изге сыман, әмма алар турында нинди генә теория, нинди генә тарихлар юк. Садри Максуди заманында Санкт-Петербургта Полярная звезда дип аталган масон ложасы барлыкка килә. Алар Франция масоннарына иярәләр. 60 кешене үзенә сыйдырган бу берләшмә нибары 4 ел гына эшләп ала, ә аннары таркала. Биредәге кешеләр илдәге демократик үзгәрешләргә бергәләп йогынты ясарга, фикер алышырга һәм ниндидер проектлар уйлап табарга омтылганнар. Садри Максуди да депутат һәм оста сәясәтче буларак мондый оешмага кереп, яңа дус-танышлар табу мөмкинлегеннән баш тартмый һәм 1908 елда масон булып китә. Әмма 1910 елда ложа бетерелгәч, ул оешмадан чыга һәм масонлыкка беркайчан да әйләнеп кайтмый. Шулай булса да, Максуди барыбер иң танылган татар масоны булып кала бирә. 1925 елда Франциядә яшәгән чакта Максудига Төркиядән кызыклы бер чакыру хаты килеп ирешә. Ул чакта Төркиянең яңа башкаласы Анкарада югары хукук мәктәбе ачыла. Яңа республикага яңа юристлар да кирәк була бит. Аларны кем тәрбияли алсын? Әлбәттә, Садри Максуди кебек кешеләр генә. Садри Максуди университет эшен оештыруда актив катнаша. Төрки хукук тарихы һәм гомуми хукук тарихы курсларын алып бара. Әле аның укыту тарихында кызыклы хәлләр дә булган. Бер заман Максудиның дәресенә Төркиянең беренче президенты Ататürk үзе килә. Аңа шундый сүз әйтәләр: "Имеш, Максуди дәресләрендә мөһим шәхесләр турында сөйли, бер сезне генә студентларына мактамый" диләр. Ататürk килеп кергән чакта Максуди бер кыздан имтихан алып утырган. Нәтиҗәдә бу студенткага Максудига да, президентка да җавап бирергә туры килгән. Ә Ататürk исә Максудины да, студентларны да тикшереп, бик канәгать калган диләр. Максуди белән Ататürkне тел мәсьәләсе дә дуслаштыра. 1928 елда төрек теле гарәп графикасыннан латынга күчә башлый. Телнең үзен дә төзәтә башлыйлар. 1930 елда Максудиның төрек теле өчен дип аталган китабы басылып чыга. Ул анда төрек теленең бай әдәби тел булуын, әмма ул байлыкны күрсәтер өчен гарәп, фарсы һәм француз алынмаларын бераз киметергә кирәклеген аңлата. Тел мөстәкыйль булырга, бәйсез үсеш алырга тиеш дип саный ул. Нәтиҗәдә төрек теленең үзгәрешләр кичерүе һәм без өйрәнә алган телгә әверелүе Садри Максуди әйткән принциплар буенча барган. Ул тел кагыйдәләрен шул кадәр хөрмәт иткән ки, хәтта моның аркасында Ататürk белән бәхәсләшеп, 1 елга эштән дә куылган. Тел белән шаярмыйлар шул. Максудиның яшь чакларында дөнья буйлап сәяхәт итәргә мөмкинлекләр дә аз, университетта укуы да бик авыр булган. Тик шулай да ул легендага әйләнә алган. Ә син? Мотор икән кемләр? Бит объективы чиста моның. Это во мне уже тамада играет, тамада. А ты точно режиссер?